Hürmetli jurnal укучыларыбыз, сезнең игътибарыгызга Гаилә һәм мәктәп журналының апрель санын тәкъдим итәбез. Апрель санында Гөлнара Хәмзина хакында укып белә аласыз. Бу батыр йөрәкле ханым зур авырлыкларны җиңеп чыккан. Алдагы тормышны таулардан башка күз алдына китерә алмыйм дип әйтә ул. Һәм бүгенге көндә Осетиядә таулар янында сәламәтләндерү үзәген ачкан. Аның язмышы бик кызыклы. Алга таба телне саклауга үз өйрәткечләр аша язмасында Максим Кузнецов белән танышырсыз. Ул татар телен өйрәтү буенча бик уңайлы үз өйрәткеч язган. Үзе рус милләтеннән булса да, ул татар теленә зур игътибарлы. Нурлат ана телен саклап яши материалында татар теле укытучылары белән булып узган түгәрәк өстәл хакында укый аласыз. Анда татар теле укытучылары үзләренең борчыган проблемалары, уңышлары һәм укытудагы үзенчәлекләре хакында сөйлиләр. Алга таба акыл хезмәтеме, кул хезмәтеме исемле материал. Бу материалда эшләүче балалар хакында белербез. Әмма балалар эшкә урнашканда игътибарга алынырга тиешле кануннарны да онытырга ярамый. Шулай ук бу материалда инде бүгенге көндә акча эшләүче яшь егет-кызлар белән дә танышырсыз. Мәскәү телевидениесендә Кукмараның ашсу остасы Венера Салахетдинова белән танышырбыз. Ул Ринат Әгъзәмов белән дә танышкан һәм тапшырудан алган хис-кичерешләрен журнал укучыларыбыз белән бүлешә. Җыр моңнан үрелгән оя исемле материалда Иркә Гайны Мөхәммәтова үскән Сандугач оясы хакында укырбыз. Алар 2010 елда төзелгән оештырган Сандугач оясы исемле гаилә ансамбле Татарстанда халык гаилә ансамбле исемен йөртүче бердән-бер төркем. Алга таба безнең журналыбызда Шуфут кала серләре хакында укып белә аласыз. Әлеге материалны журналның баш мөхәррире Сөмбел Таишева язды. Кем Шуфут каланы күрмәгән, ул Кырымда булмаган дигән сүз яши халыкта. Шушы матур, үзенчәлекле урын хакында да безнең журналыбыздан укып белә алачаксыз. Журналыбыз сезгә ошар дип ышанабыз.